Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Миһербан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини вә мәдәни программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәламегаләйкүм, газиз имандашлар! Без сезгә Балкыш программасының яңа чыгарылышын тәкъдим итәбез. Җөмләбезгә рәхәт бирсен, Йа Илаһел Аләмин дип догалар кылмактабыз. Без сезгә бүген яңа сәхифәләр тәкъдим итәбез. Күптән түгел генә Ихлас мәчетебездә балаларның Коръән уку ярышы үткәрелде. Әйе, Ихлас мәхәлләбезнең мәгънәви һавасында Тагы да бер күркәм вакыйга. Мәхәлләбез Ихлас үзенең бәхетле сәхифәләрен, битләрен ача. Ихлас мәчетебезгә быел 20 ел, хакка хезмәт юлыбызга 20 ел да тулды. Бу, әлбәттә, Башкортстан мөселманнары Диния нәзаратының оешуына 100 ел тулу уңаеннан да менә Ихлас мәчетебездә сабыйлар Коръән уку буенча ярыш үткәрелде. Әйе, сабыйлар, 7 яшьтән 17 яшькә кадәр сабыйлар Коръән аятларын уку буенча ярыштылар. Чөнки балаларыбыз, алар безнең киләчәгебез, алар милләтнең коймаклары, милләтнең киләчәктә аксакаллары. Әлбәттә, балаларның Коръән укуы, аларның мәчетебездә хайран булып бу ярышта катнашулары йөрәкләребезнең иң нечкә кылларын чирттерделәр. Шунысын да башта ук әйтеп китергә кирәк. Бу чараны оештыруда Халыкара ислам бизнесы ассоциациясе матди ярдәмче булды. Ә аның рухи җитәкчесе Ихлас мәчетебездә хаттат, каллиграфия укытучысы Айдар Гареев җәнаплары булды. Бүген сезнең игътибарыгызга бу чарадан репортаж. Зыялыларыбызның фикерләрен һәм сабыйларның нәкъ үзләрен күрерсез. Бүген изге мөбарәк көннәрдә Ихлас мәчетендә Коръән ярышы үтә. Ул Коръән ярышы балалар, сабыйлар белән бергәлектә һәм бөтен Башкортстан районнарыннан, төбәкләреннән шушы мөбарәк җыелышта катнашалар. Бу җыелыш арналган Ихлас мәчетенең 20 еллыгына һәм шулай ук Башкортстан мөселманнары Диния нәзаратының 100 еллыгына. Һәм бу изге чаралар бик мөһим, бик кирәк, чөнки балалар ул безнең киләчәгебез. Әгәр дә киләчәгебез, ягъни балаларыбыз дини булса, димәк, миһербанлы булалар, тәртипле булалар һәм шушы нигездә безнең балаларыбыз тәрбияләсә, иншалла, безнең халкыбыз, милләтебез һәрвакытта югары дәрәҗәдә булачак һәм киләсе милләтнең тормышы якты була, иншалла. Шуңарга күрә бу изге җыелышларның хикмәте, бәрәкәте шушында, балаларны, балаларга яшьтән үк дини тәрбия кирәк бирүләрне иң беренче шушы төшендерә һәм шулай ук бу әсәс бәйле Аллаһы белән һәм дини мираслары белән бәйле һәм шуңарга күрә бу җыелышларның төп хикмәт мәгънәви зур бәрәкәтле чаралары иншалла бу безнең халкыбызга милләтебезгә киләчәктә зур бер изге нәтиҗә бирәчәк иншалла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Әлбәттә, бүген куанычлы, шатлыклы көн. Чөнки безнең балаларыбыз Аллаһның сүзен Коръән Кәримгә, Коръән Кәрим ярышына катнашканнар. Менә шушы вакыйга Ихлас мәчетендә 20 ел дәвамы хезмәт итсә дә безнең динебезгә дә, илебезгә дә, ватаныбызга, ләкин беренче мәртәбә үткәрелә. Ләкин э, беренче мәртәбә үткәрә карамастан, минемчә, бик уңышлы үтте. Ансы сөендерә ки, безнең балаларыбыз мөхәббәт белән шәфкать белән Коръән Кәримгә омтылалар, аны өйрәнергә, аны укырга, аны ятларга дип сөенәләр. Менә шушы сөендерә. Әлбәттә, балаларны аеру бик нык авыр. Кем беренче, кем икенче аны билгеләргә бик авыр безгә. Күңелебезгә авыр булды, авыр тоелды. Чөнки бөтенесенә бүләк бирәсе килә, бөтенесен беренче урын бирәсе килә. Ләкин шуңа карамастан инде җан багерләребезне сайларга туры килде. Кем беренче, кем икенче. Аллаһ Раббул Изза менә шушындый чараларны дәвамлы итсен һәм оештырган кешеләргә әҗер савапларына насыйп вә мияссар әйләсен. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва'будуллаһа ва ла тушрику бихи шәй'a. وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى واليتامى والمساكين والجار الجنب بالصاحب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما Әлхәмдүлилләһ вассалату вассаламу аля расулилләһ. Беренчедән, сезгә һәм дә бөтен кешеләргә, кемнәр шул җыештырны җыештырды, бу бик зур конкурслар, бик кирәкле конкурслар. Чөнки бу безнең балаларыбызны күтәрәләр, безнең балаларыбыз шул Коръәнне тәрбиялә. Бу искиткеч җыелыш, мондый мәҗлесләргә килергә кирәк һәм дә бу киңәнеш мәҗлесләр. Аллаһның бу җыелган бу өйләрендә мәҗлесләр. Монадан да хәерле мәҗлесләр буламы соң? Була алмый. Хөрмәтле тамашачылар, Ихлас мәчетебезнең хозурында сабыйлар арасында Коръән Кәрим аят җәлиләрен уку ярышы ул Раббымыз Аллаһның Тәмәссик бихаблил Коръәнә фәтәнсиху аят җәлиләсенә таянып, Коръәннең бавына нык итеп тотыныгыз, аны киңәшчең ит аят җәлиләсенә таянып үткәрелә. Хәбәрегез булсын ки, 21 нче гасыр башында Башкортстан Республикабызда, димәк, олуг Ватаныбыз Русиядә Коръән Кәрим, мөкатдәс китабыбыз Коръәннең башкортча тәрҗемәсе дөнья күрде. Әлбәттә, бу мөкатдәс китап Коръән Кәримнең башкорт телендә дөнья күрүе ул башкорт халкы өчен генә түгел, ул бөтен ислам дөньясы өчен сөенеч һәм куанычтыр. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дөнья Коръән Кәрим укый. Әйт, шунысы хактыр ки, бәндәләр белән барлык җеннәр бергә җыелышып, берсенә берсе ярдәм итешсәләр дә, Коръәнгә охшаш башка китап майданга китерә алачак түгел, диген. Дөнья Коръәнсез яши алмас. Чөнки Коръәннең инүен бу җиһан 5 миллиард еллар чамасында көтте. Аллаһының Хира тавында Җабраил алейһиссәлам ярдәме белән пәйгамбәребезгә Икра бисми раббика аллази халака Укы аяты белән индерелә башлаган Коръәнне хәзерге вакытта миллиардларча кешеләр укый башлады. Күкләрдә һәм җирләрдә булган барысы да Аллаһны зикер итәләр. Дөньяда Коръән укылгач, караңгылык таралды, җансызлар терелде, йолдызлар нурланды. Ул көннән башлап бу көнгә кадәр дөнья тын да алмыйча аны тыңлаганнарга Коръәнне укый. Һәр заман җир йөзенең бар тарафларында да миллионнарча кешеләр Коръәннең сүзләре белән Аллаһыга шөкер итә. Дөньяның бар ягында да мөселманнар Коръәнне иң кәмендә 10 тапкыр башыннан ахырынача укып чыгалар. Шул ук вакытта Дөнья атмосферасы Коръәннең миллиардларча баскысын табигатьнең йөзендә ясый. Һич арымыйча, йөз еллар дәвамында өзлексез Коръән укучысы бардыр бу дөньяның. Аны тыңлаган йолдызлар елмая, Гөлләр назлана. Галәм аңа симфония булып үзе кушыла. Туктаусыз әйләнештә булган дөньябызның Коръән укучыларын галәм үзе тыңлый хайран тамаша итеп. Коръәннең Аллаһ тарафыннан индерелгәненә ышанмаганнар, үзләре бер китап язсыннар да, аны дөньяга укытсыннар һәм галәмнәргә тыңлатсыннар. Яисә китапларын үлем түшәгендәге бер чирле кешегә укытсыннар да, аңа тыңлатсыннар. Яисә аны ахирәттә булучыларга багышласыннар. Каберләрне һәм кабердән аермасы булмаган дөньяларны аның белән нурландырсыннар. Яисә бу китап белән тереләрнең кальб һәм рухларына тормыш бирсеннәр. Мәгънәсен белгән һәм белмәгән һәр кешегә, һәр тын алышында аның белән хозур һәм рәхәт бирсеннәр. Яисә аның белән әүлияләр җитештерсеннәр. Аның белән падишаһларга һәм колларга, галимнәргә һәм наданнарга бергә дәрес бирсеннәр. Аның белән халыкларны тәрбия итсеннәр. Аның белән җир йөзенә гаделлек таратсыннар. Аның белән чирлеләргә шифа бирсеннәр. Аның белән кешеләргә һәм җеннәргә дөрес юлны күрсәтсеннәр. Аның белән йөз еллар дәвамында кыйтгаларга солтанлык итсеннәр. Аның белән иң усал халыкларның начар гадәтләрен тиз арада ташлатсыннар. Аның белән иң кыргый милләтләрне мәдәнияткә ирештерсеннәр. Аның белән галәмнең китабын укытсыннар. Аның белән кояшны, айларны, тауларны, диңгезләрне, кышларны, чәчәкләрне сөйләштерсеннәр. Аның белән дөнья һәм ахирәтне бер китапның битләре кебек әйләндереп укытсыннар. Ул китап турында меңнәрчә җилд китап язсыннар һәм аның һәр хәрефеннән бер кыйммәт чыгарсыннар. Аннан соң куллары белән язган китапны китереп, йөз миллионнарча кешеләргә ятлатсыннар. Миллиардларча кешеләргә гасырлар буена кабат-кабат укытсыннар. Һәм бер хәрефен дә үзгәртмичә, аны йөз елларча сакласыннар. Галәмнәр әфәндесенең ничек могҗиза күрсәткәнен, 14 гасырдан соң күзләре белән күрергә теләгәннәр, я дөньяны Коръән укыганда тыңласыннар, я мөселман намаз укыганда тамаша итсеннәр. Я булмаса, 14 гасыр Коръәннең дәүрләргә укыган фарманын тыңлатсыннар. Әгәр колыбыз Мөхәммәдкә индергән Коръәндә бер шигегез бар икән, әйдә, аңа охшаган бер генә сүрә әйтеп карагыз. Аллаһтан башка бөтен булган ярдәмчеләрегезне чакырыгыз, әгәр әйткәнегез дөрес дисәгез. Бакара сүрәсе 23 аят. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Яшьләр рубрикасын тәкъдим итәбез. Анда безнең актив хәбәрчебез, БДУ студенткасы Энҗе Ибраһимова үзе кебек актив, яхшы укучы Айсылу Әминова белән әңгәмә корачак. Безгә мәгълүм булуынча, бу әңгәмәдә яшьләребез Яшь балкыш рубрикасы экранга чыгачак һәм ул сөекле пайгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең Аллаһ сәнгать сахибе булган мөэминнәрне сөяр хәдис шәрифенә таянып яшьләребезнең сәнгатьтә нинди күркәм һәм нинди гайрәтле булулары хакында бәян ителәчәк. Әйдәгез әле, сүзне яшьләребезгә бирик. Чатнатып сөйләшәм үз ана телемдә. Оялмыйм, курыкмыйм, мин бит үз илемдә. Башымда чигүле, кыюлы калфагым, Догалар укырга өйрәтә әткәем. Тәүфыйклы булырга кирәген беләм мин, Чын татар кызы бит йөрәгем белән мин. Хәерле сәгатьтә, мөхтәрәм тамашачылар! Эфирда Яшьлек иленең яшьтәше рубрикасы. Безнең чираттагы кунагыбыз, милләтебез киләчәге булган татар кызы, калфаклы кыз Айсылу. Хәерле кич, Айсылу! Хәерле кич, Энҗе! Сүзне сиңа бирәм, үзең белән таныштырып үт әле. Мин, Айсылу Аминева, Туймазы шәһәрендә дөньяга килдем. Соңрак мин мәктәптә укыган вакытта без гаиләм белән Уфага күчеп килдек. Яңа мәктәптә мине яраттылар. Мин бишлегә генә укып йөрдем. Һәр фәнне мавыгып үзләштердем. Һәм мине төрле олимпиадаларга җибәрәләр иде. Уфаның дүртенче мәктәбендә укыган вакытта татар теле һәм әдәбиятеннән республика олимпиадасында 40 кеше арасында икенче урын алу минем өчен зур җиңү иде. Әбием яклап туганыбыз Яушевлар шәҗәрәсен 23 буынга кадәр туплаган. Без әнием һәм әбием белән бу эшне дәвам иттек, яңа мәгълүматлар җыйдык. Һәм мин татар теленнән фәнни-гамәли конференциядә бу эшне тәкъдим иткән идем. Минемчә, һәрбер кеше үз нәселен һәм аның тамырларын белергә тиеш. Татар телен бик мавыгып үзләштерәсең, олимпиадаларда актив катнашасың. Татар классикларыннан яраткан шагыйрең кем? Мин татар телен яратам һәм аны белүем белән бәхетлемен. Минем өчен бу зур байлык. Әниемә һәм әбиемә зур рәхмәт әйтәсем килә, мин телне белгән өчен. Миңа Роберт Миңнуллин әсәрләре ошый. Чөнки алар бик кызыклы да, әмма уйландыра да торган. Татар теленнән фәнни-гамәли конференциядә Роберт Миңнуллин иҗатына багышланган эш тәкъдим иткән идем. Тамашачыларга да Роберт Миңнуллин иҗатыннан берәр шигырен укып ишеттер әле. Роберт Миңнуллин, Туган җирем. Туган җирем, синең җылың. Кирәк бит миңа, аңлыйм. Мин дә бит каен шикелле һәр җирдә үсә алмыйм. Үзем җүләр. Сине ташлап китмәскә кирәк булган. Ул чакта әле, күрәсең, миндә таш йөрәк булган. Каһерлим, тиргим, кичермим синнән киткән чагымны. Шул кирәк миңа, шул кирәк. Елат, сызлат җанымны. Гарьлек түгел, әрнет мине. Сызлауларга карама. Төзәлмәсен, газаплап тор. Тоз сибеп тор ярама. Синдә җырым, синдә моңым. Аерма мине моңнан, Җибәрмә мине, туган җир, Җибәрмә мине моннан. Мәктәп елларында яхшы укудан тыш, тагын нәрсәләр белән шөгыльләнә идең? Зуррак классларда мин һәрбер концертта катнаша идем, аларны алып барган чаклар да булды. Һәм мине бишлегә укучы кыз буларак, сәләтле балалар слетына җибәргәннәр иде. Мин фортепиано классы буенча музыка мәктәбе тәмамладым һәм мәктәп тормышында бик актив катнаша идем. Бүгенге көндә мин Башкорт дәүләт аграр университетының икътисад факультетында өченче курста укып йөрим. Ни өчен син үзеңә бу профессияне сайладың? Нәрсәсе белән ул сине кызыксындырды? Минем өчен бу һөнәр кирәкле дип уйлыйм, чөнки бүгенге көндә һәрбер кеше финанс ягын белергә тиеш. Гаилә бюджетын дөрес планлаштырырга кирәк, яки кредит алырга теләсәң, икътисадны белү миңа ярдәм итер дип уйлыйм. Һәм бүгенге көндә мин сессияне уңышлы итеп бишлегә генә ябам. Синең хоббиларың бөтенләй дә икътисад белән бәйле түгел. Җыр, сәнгать белән мавыккан кызга икътисад һөнәрен үзләштерү күңелсез тоелмыймы? Башкорт дәүләт аграр университеты мине үзенең Яшьләр сарае белән әсир итте, чөнки мин бик иҗади кеше. Беренче айда ук Нәфис сүз конферанс түгәрәгенә йөри башладым. Нинди түгәрәк ул? Яшьләр анда нәрсә белән шөгыльләнә? Кече курста безне өлкән курслар өйрәтә иде. Әмма бүген инде без үзебез кече курсларны өйрәтәбез. Дәресне разминкадан башлыйбыз. Барлык Аваз сүзләрне әйтәбез һәм аларга тартыкларны кушабыз. Шуннан соң тизәйткечләрне дөрес итеп әйтергә өйрәнәбез. Аннан соң инде төрле чаралар чыга башласа, без сценарий язабыз, сәхнәдә репетиция ясыйбыз һәм концертларны алып барабыз. Яңа ел булса инде төрле образларга кереп чыгыш ясыйбыз. Гаиләгездә дә иҗади кешеләрме? Иҗатка тартылу безнең нәселдән киләдер дип уйлыйм. Бабам гармунда уйный иде. Әбием 25 елдан артык Туймазы районының Райман авылы мәдәният йортында эшләгән. Авыл халкы белән төрле спектакльләр һәм концертлар куйган. Бүгенге көндә ул шигырьләр яза, чигү чигә һәм бәйли. Әнием республиканың Кызыл таң гәзитендә баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Төрле темага мәкаләләр яза һәм гәзит укучылар белән очрашулар оештыра. Син бик сәләтле кыз, Айсылу. Кайларда чыгышлар ясыйсың? Факультетның иҗади тормышында актив катнашам. Беренче курста беренче курслар смотрында алып баручыларның берсе булдым. Вокаль ансамбльдә чыгыш ясадым һәм фортепианода уйнадым. Студентлар язында алып баручы буларак чыгыш ясыйм. Күптән түгел генә мине республиканың Сәхибҗамал хатын-кызларының вокаль ансамбленә чакырдылар. Мин бу тәкъдимне кабул иттем һәм 2016 нчы елның декабрендә Сәхибҗамалның 15 еллык юбилей концертында чыгыш ясадык. Һәм шулай ук 2017 нче елның февралендә Туймазы районының гармунчылар бәйгесен алып барырга чакырдылар. Кырыкка якын һәвәскәр гармунчы катнашты, аларның арасында кечеләр дә, олылар да бар да иде. Һәм кичә гала-концерт белән тәмамланды. Шулай ук мин дусларның һәм туганнарның мәҗлесләрен алып барырга яратам. Әлеге вакытта бик еш чыгышлар ясыйсың, Айсылу. Менә беренче тапкыр сәхнәгә чыкканың хәтереңдәме? Әбием эшләгән авыл клубында мине һәрвакыт көтеп торалар. Сәхнәгә беренче чыгышым тугыз яшьтә шул авыл клубында башланды инде. Мин анда Ай былбылым җырын башкарып чыктым да һәм сәхнә артында елый башладым, бала кешенең хисләре тулып киткән булгандыр инде. Шул вакыттан ук мин сәхнәдә инде. Һәм үткән җәй Сабан туйны алып барырга чакырдылар. Синең тагын бер шөгылең бар. Хәзерге яшьләрдә мондый мавыгуны бик сирәк очратырга мөмкин. Син кул эшләре белән шөгыльләнәсең. Кайчан һәм ничек бу эш белән мавыктың, кем сиңарда кызыксыну уятты? Әбием мине чигергә һәм бәйләргә өйрәтте. Сигез яшьтән бирле инде энәне кулдан төшергән юк. Шулай ук мин мәктәптә укыган вакытта без укытучым белән миңа кофта һәм болеро бәйләргә өйрәндек. Әбием оекбаш бәйләргә өйрәтте. Шуннан соң мин үз фантазиям белән картиналар эшли башладым. Башта чәчкәләр һәм яфраклар бәйлисең дә, аннан соң аларны материалга тегәсең һәм рамга куясың. Шулай итеп, бүгенге көндә модага керде яка куеп йөрү. Шуңа күрә мин үземә ошаган схема буенча бәйләп ул якаларны киеп йөрим. Төрле кольелар уйлап чыгарам. Билгеле булуынча, студентларның вакыты бик кысык була бит инде. Ничек син тик бишле билгеләренә генә укырга да, иҗат белән шөгыльләнергә дә, хәтта кул эшләре белән утырырга да өлгерәсең? Вакытны дөрес итеп планлаштырырга мине әнием өйрәтте. Бәләкәйдән үк мин дәресне вакытында эшләп килдем. Калган эшкә кар ява дигән әйтем юкка гына чыкмаган бит. Һәм инде соңгы соравым, Айсылу, синең яшьләргә әйтер киңәшләрең? Минемчә, һәрбер кеше үз милләтенең гореф-гадәтләрен саклап калырга тиеш, үз телен яратырга һәм хөрмәт итергә тиеш. Үзегезнең тормыш юлыгызда сезгә ошаган эш белән шөгыльләнүне телим. Кыю булыгыз һәм яраткан эшегездә яңа адымнар ясагыз. Рәхмәт, Айсылу, безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен, киләчәктә дә иҗат белән шөгыльләнүеңне ташлама. Менә шундый актив, укуга, гыйлемгә омтылган яшьләр кулында безнең киләчәгебез. Тугры фикер. Киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендә, дигәннәр әһле ислам галимнәребез. Без яшьләребезгә шәрифият, кадер-хөрмәт, гали дәрәҗәләр теләп догалар кылмактабыз. Менә нинди яшьләребез безнең, менә төрле институтларда, төрле югары уку йортларында укысалар да, менә алар безнең телебезне киләчәккә алып баручылар. Димәк, бу Айсылу исемле кызны әнисе җитештергәндә, Аңа үзенең күкрәк сөтен хәләл иткән һәм туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләгән. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Исән имин яшик. Бу дөньяда гомер кичергәндә бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк. Һәр җомгада 20 сәгатьтә Балкыш программасын карарга онытмагыз! Безне карагыз, бергәләшеп карагыз, кабат-кабат карагыз, кардәшләр!